Хайырлы күн, құрметлі жамағат. Саламатсыз ба, құрметті қазақ бауырларымыз. Міне, табиғатта міне, жай болса шотланалар, сайрап отыралар, құшлар. Тамағы тоқ болса, алар шотлана. Адам баласы, біздің әти мәрхум айтады, адам баласы. Адам баласының аппетитлары күшлі. Хош болса, ашысы келе, тамағы тойса киім керек, киім болса тұрға бір нәрсе керек, тұрға болса тағы бір нәрсе керек. Қазір міне иеләшіп қойылдылар да, нәрсе деп айталар, хорошему быстро привыкаешь деп айталар. Мәселен, көбісі кеттілер андаттығы Түркияда, мәселен, анда қойсы шәһәрлерде Рәсей дәулетінен көшкен бик көп кішілер бар анда. Хатта анда мәселен Анталия, Алания, тағы нинди шәһәрләр көп, Мерсин. Қайсы шәһәрләрдә хатта районнары бар. Махмутлар деген меңләрчә кеше яши. Алар вакытында инде монда теге газ, нефть, бигрәк нефть тапкан чагында акчалары күбие, кытырып торалар. Шул акча кытырып алар шунда. Инде менә урысча әйтсәмешли недвижимость. Татарча беләм инде мин аны. Халык аңламас дип уйлап кайсы вакытта менә мин татарча сөйлим, кайсын итмиләр. Менә шуны сатып алдылар да. Капитал дип шунда. Арендага бирәбез дип. Башта шартлар уңай булды, бик уңай шартлар булды анда. Акча ясарга буладыр. Хатта минем бір троюродный деп айталар. Казанда тора, апам. Алар инде халал жифетанын вакытында тат энергода зур җитәкче булып эшләгәч, шуңа күрә акчалары күп. Ул менә мәсәлән Толстой урамында торалар алар. Фатирның күләме 169 метр квадрат. Һәм ышанмасыз 200 квадрат метр пияла белән япкан лоджия. Менә шундай. Ул да шунда Анталиядамы вакытында алып куйды да үзләре өчен бәлки эшләгәндер. Күбесе шул фатирны сдавать там, акчам була дип. Ул бит хөкүмәт йоклап йөрми кешегә караганда. Кеше кайсы вакытта иң шундый теге шомар биткән диләр татарда. Иң шомар биткәннәр мәсәлән алар акча ясыйлар. Хөкүмәт өстендә җитәкчелегендә утыралар кешеләр уйлап. Ничек без менә акча ясыйга әле халыктан алып дип. Хәзер бигрәк танда катлаулы шартлар тугач авыррак булды. Шул инде Кипр утрауын алыйк. Менә мәсәлән Стамбул дигән Төркия кухнясы мәсәлән. Шул Кибрис дип әйтәләр алар. Утрауы төньяк ягында. Мен әле 97 елны булган иманда бер атна тордым. Анда әле белмиләр, кызыксынмыйлар. Анда аптырап калдым. Ул вакытта мин мәсәлән барып кайткач билдим 350 мең кеше тора дип Түрк ягында. Хәзер 8 тиктеге рәсми рәвештә, официальный ягъни 800 меңнән артык кеше анда яши. Яхшы ягында, яман ягында күрсәтәләр. Элек гел шул берсеннән берсе ишетеп фатирлар алган. Анда бит беләсез инде, хөкүмәтнең тормышы. Элек мәсәлән
ишеткән идем, $1000 ма күләмендә. Шуңа, шул акчага Төркия ярдәм итеп торадыр. Кыбрыс одасы диләр. Кыбрыс утрауындагы адәмнәргә алар. Бер мизгел булды инде. Кызык шундый. Хатта ул авыл анда шунда, авылда йөргәндә бер кибеткә кирип таныштым. Тол хатын яшь кенә. Шунасын аның ахирәтләре, урысча подружкалар дип әйтелә, алар кызыксынып, бу өйләнмәгән икән дип мине димли башладылар. Хатта ул мин сакаллы, мыеклы булгач ошамадым мин ага, паспортны күрсәтте. Мин паспортны күрсәткәнем, анда сакал юк, мыек юк. Ул менә монда син шибәр, менә шулай кырып ташла сакал мыекны. Шуннан уйладым мин дә, әйтәм, нәрсә дип әйтеләр? Бездә бәйсезлек, инде куллык. Бер уйласаң, бер гаиләгә барып анда имеш, куллыкка кир, башта сине, сакалыңны, мыекларыңны кырып ташла дип тотыналар. Инде шуннан тотынгач инде нинди ирек була ул сиңа. Мин дә монда мәсәлән бер әзрәк дәвам итсәм, инде шулай бераз шаяртып, бер түрк дустым бик юаш. Мин аны белмәдем юашлыгын башта. Ул нәрсә инде? Нәрсә дип без әйтәләр? Мин тырышам инде ачыктан ачык сөйләмәскә, чөнки теге расшифровать итәләр бит кайсылары. Кем икән? Кеше рәнҗеп китер дип. Әйтәсем килә шул, килеп монда урнашты. Мин ишеттем, ул анда Төркиягә алып китә икән шуны. Теге хәләл җифете булгач инде татар кызы. Мин инде үземнән уйлап куйдым инде башта. Менә мен әйтәм, алып китә безнең бер юаш татар кызын, анда имеш аларның теге шартларында тәрбиялиләр, аларда мәсәлән инде китеп алар бит безнең татар кешесе булмый ул. Шулай дип уйлаган идем. Мен әйтәм, бер юаш кына татар кызын алып китәләр икән, бу кыюлырак бер түрк малай дип. Соңадан мин карасам, беренчедән алар китмәде инде. Икенчедән нәрсә кызык? Бу егет минем дустым дисә дә була, бераз ачык шундый ул. Ул юаш кына. Шул хәләл җифете усал шундый, каты тотаны. Менә мен әйтәм, күрдегезме? Без икенче ничектер, ничек әйтергә инде? Төрле уйлыйсың инде. Белмичә шулай. Менә шуны әйтәсе килә. Ул вакытта шул Төркиядә уңышлы буладыр. Хатта анда мәрмәр заводы бар янда, хәзер дә эшләп торадыр әле. Шул хуҗасы Мәвлүд улы яшаклы татар булып чыккан. Хатта Зубачидан без дип мин аны фотода ясаган идем. Хатта ханымы да татар мәллә, хәләл җифете. Шунда искә килмәгән, мин дә искә килмәгән, безнең әни мәрхүм шул Зубачидан. Зубачи инде икәү, Зубачиска дигән Оренбург өлкәсендә Переволодский районы. Бәлки ул шул яклардан булган. Менә татарлар ничек тарала бөтен Төркиядә, мәсәлән, анда таксида китеп барганда берсе белеп алды, мин татар икәнне. Минем нәселендә дә татар бар ди. Күрдегезме менә җәмәгать? Һәр кайсы ничек нәселендә нинди милләт бар, һәр кайсын хөрмәт итеп, горурланып сөйлиләр. Мәсәлән, нәселендә татар бар дип. Анда ул булды. Такси тоткан мин. Нигә барырга? Район. Анда ничек әле? Зәйтүн буруну. Анда татар районы дип атылар хатта. Шунага апарып ташлады ул, юлда миңа әйтәдер. Минем нәселемдә татарлар бар дип. Моны да татар район дип атылар иде. Анда мәчеттә булган им намазда. Менә бездә Казанда Кул Шариф бар мәчете. Һәр кайсы соклана.
һәр кайсы сокланан белән. Без әмма нидә мәсәлән беренчедән Истанбул шәһәрендә бик күп алар, икенчедән тап шул менә иши миңа искә төшерде. Кул Шарифның ишен күрсәтте шуны, искә төшерде. Җәмәгать. Менә сөйләп киттем дә, вакытында газ, кайдадыр эшләде, газлы компаниядә эшләделәр, бай булдылар. Акча югалмасын дип, төрле тырыштылар, акчаны үстерергә. Ул бит җәмәгать иң бай кешеләрдә генә шундый сәләт бар үстерергә. Теге минем менә шушы якта торган редакция бергә эшләгән урыс малае яртылай. Анасы марҗа, атасы черкес, әйтәдер, пока толстый сохнет, худой с голоду сдохнет дип әйтәдер. Шулай алар мәсәлән кризис килсә, иң байлар алар инде ничектә булса подушка безопасности дип атыйлар урысча. Шулар мәсәлән алар бераз йөдәп кенә куя да, шулай була. Финанс ягыннан. Менә кем ачлы туклы яшәгән, алар инде кайсы вакытта ешрак ачлы була. Шундый хәл була инде җәмәгать. Ул менә безнең ата-ана 10 бала үстерделәр, шунда төрлечә яшидер. Авылда кайсы елларда мәсәлән чабан булып 2 кеше урынына эшләгән булып әти мәрхүм, шунда мәсәлән ризык. Ул нәрсә, сез әле бәхетле дип воля сезгә ризык. Нинди ризык? Ипи шикар шул чәй, шуны воля дип атыйлар. Иртә белән мәктәпкә без чабабыз, шул сөтле чәй белән шикар, күмәч ашыйбыз да чабабыз шунда мәсәлән. Биттә мәсәлән кәбестәне кыздырып куя, мәрхүм кич белән инде ит пешерәләр. Шулай дип. Кайсы йортларда анда булмаган, ничек яшереп торганнар инде. Кунак килсә, кунак җыйсалар инде. Аны кызган тормыйлар аны. Менә булай гади бүтән көннәрдә алар инде ачлы токлы яшиләр. Кемдер күбесе мин хәзер уйлап торам. Безнең урамларда, мәсәлән, авылның татар ягында ничә кеше әбиләр торадыр, ирләре Бүйек ватан сугышына кайтмаган. Шундый авыр хәлдә яшәде, кичкенә пенсияларның бәләкәй генә землянкалары, теге нәрсә бездә тол дип атыйлар, рубероид белән каплаган, хатта күп булса 12 сум пенсия буладыр аларда. Ничек яшәгәннәр алар, Ходай белсен. Алар минемчә шатлангандыр шул акчага да, чөнки Сталинны мактыйлар, пенсия. Җәмәгать шәһәрдә кем эшләгән заводта, авыр цехларда аларга пенсия биргәннәр Сталин чорында. Җитәкчеләргә биргәннәр. Авылларда кешеләргә бераз Хрущев шарында бирә башлаганнар. Сталин чорында булмаган, колхозда эшләгән кеше алар куллыкта кебек яшәгән, чөнки бик авыр анда яшәү булган. Шуңа күрә алар шатланып, шул кичкенә пенсия алса да чәй шикәргә җитеп тора дип шатланып яшәгәннәр. Хәзер менә кутырып торалар. Менә хәзер мин тамамлыйм, җәмәгать. Сезне теге ошаган сезгә икәнне күрсәм, тагы дәвам итермен. Хәзер минем эшем бар монда. Менә шулай әйтәсе килә. Бер сез кутырып торасыз дип әйтәдер хатта. Чәчәктән башлаган, чәчәкләрдән тамамлыйм инде. Кутырып торасыз дип әтияни мәрхүм әйтәдер. Хәзер инде Аллага шөкер тамак тукландыру кешенең андый проблема тормый, кешенең теге нәрсә дип әйтәләр инде. Таләпләре, требования бик югары дәрәҗәгә үсеп китте. Ул кеше кайсы вакытта менә тамак тук булса, үз кием булса, исән сау булса, һәр кайсы туганнар аны шатланмый, ул тагы нәрсәдер җитми, мыр итеп йөри, күршеләргә карап, үзенең тормышын чагыштырып, көнләшеп, канагать булмый. Шулай, ул минемчә бераз хата юл, чөнки миңа вакытында шул төрк малае сөйләдем бит ул. Мин шул ягына барган идем, ул сораган идем, ул миңа
бір нәрсе турында сұрадым енді. Ол меңа шул 5 бармағын көрсетті. Менә мен әйтәм, бармаклар ди, һәркайсы ди, ул ди. Берсе озын, берсе кыска ди. Шуң кебек тормышта да ул шулай. Шулайдыр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.